кайтып bir күрсәм дә мин үкенмәс идем үлсәм дә башыма салып калдырырга туфрак кайым йөртәм кесәмдә. Өзімнің профессиям бойынша енді мен әлбәттә халық жырларын көп башкаручы булганга күрә бик күп чакырулар алам. Чит төбәкләрдә, чит илләрдә күп эшләргә туры килә. Менә әле яңа гына мин Казакстанда да эшләп кайттым. Һәм менә бүген безнең Казан сәхнәләрендә яңгыраган җиңел җырлана торган җырларыбызны анда калган татарларыбыз, милли җырларда тәрбияләнгән татарларыбыз бүгенге Казан сәхнәләрендә яңгыраган ул җырларны кабул да итә алмыйлар, аңламыйлар да. Аларга үзебезнең менә борынгы халкыбыз көйләре, композиторларыбыз әсәрләре, романслар күпкә якынрак һәм алар шуны саклап яшиләр. Алар безнең милли җырларыбызны киләчәккә алып барыр өчен бик ышанычлы таяныч булып торалар. Казан сәхнәләрендә менә шушы үзебезнең чит төбәкләрдә бик тә тансык булган җырларыбызны алып чыгасыбыз килә. Чөнки алардан мин васият итеп тә алып кайтам. Чөнки ТНВ-ны бөтен дөнья карый, Яңа гасыр каналы. Шушы Яңа гасыр каналы аша ул җырларыбыз яңадан кабаттан айларга әйләнеп кайтачак. Без Рәсәй дигән илдә яшәсәк тә, СССР заманынан калган кешеләр, СССР системасын алган тәрбия, шул тәрбия безнең каныбызда яши. Һәрбер эшнең нәтиҗәсен чыгарга өйрәнгәнбез. Чөнки без шул мәктәпләрдә имтиханнар бирдек. Кая гына нәрсә генә эшләсәк тә, аның нәтиҗәсен чыгарып, аның без нәтиҗәсен үзебездә күрергә һәм башкаларны шатландырырга тиешлекне аңлап яшәгәнгә күрә, менә инде хәзер сәхнәдә 33 ел эшләгән кеше буларак, ни өчен Казан концертлары эшлисез дигән сорауга мин бер генә сорау белән җавап бирдем. Чөнки ул һәрбер иҗатчының имтихан тота торган урыны. Бу Казан сәхнәләре күп җаваплылык, зур профессионализм һәм үзең белән бергә эшләгән хезмәттәшләрең, синең укытучыларың, синең тирәңдә әйләнгән, сине тотып торган, сине сәхнәдә эшләткән тамашачыларың алдында зур җаваплылыкны тоеп яшәр өчен, иҗатта үсеп торыр өчен һәр вакытта менә шундый имтихан концертлар булырга тиеш. Филармония концертлар залы 20 ноябрь Фердинанд Саляхов. Үзеңе бүләк, үзең генә бүләк, миңа башка бүләк, сайлама. Менә инде 5нче ел яшь башкаручыларның телевизион татар моңы конкурсын оештырабыз. Шул конкурста мин жюри әгъзасы булып катнашып киләм һәм шунда тыңлыйм. Күп кенә композиторлар безнең онытылып бара, күп кенә җырларыбыз онытылып бара. Бер әйләнештә булган җырларыбыз яңгырап тора. Радио, телевидениедә һәр даим тапшырылган җырларыбыз шушы яшь башкаручылар иҗатында да күренәләр. Әмма ләкин минем башкарак җырларны, башкарак тыңланмаган сирәк башкаручылар җырлый алган җырларны алып җырлыйсым килә.